Хайырлы иртә, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Гөлназ Ибрахимова, без турдан-тур эфирда эшлибез бүгенге чыгарылышта. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе мөһим миссияга кушылды. Биектау районындагы хәтер бакчасына фронтта һәлак булганнар истәлегенә агачлар утыртылды. Бөтен Россия тарих эзләреннән бәйгесенә йомгак ясалды. Кемнәр ул оста рәссамчылар? Республика күләм Ринат Харис укуларында 120-дән артык укучы катнашты. Буа районыннан махсус репортаж. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе мөһим миссияга кушылды. Алар фронтта үз бурычларын үтәгәндә һәлак булганнарны Биектау районындагы хәтер бакчасына агачлар утырту белән искә алды. Берничә елдан бу бушлыкта тагын бер хәтер бакчасы барлыкка килер дип көтелә. Ел сайын үткәрелә торган акция ил буйлап миллионлаган кешене берләштерә. Быел гомуми хәрәкәтнең бер өлешендә безнең телерадиокомпания хезмәткәрләре дә булды. Киләчәк буыннар өчен сугыш геройлары турында истәлек әнә шулай саклана. Хәтер бакчасы елдан ел үсә. Казанда 200 агач үсентесе утыртуны Казан югары танк училищесы территориясендә оештырдылар. Бөгелмәдә дә җир яшелләнде. Сокол тауында 400 төп шыршы һәм миләш утырттылар. Бу көнне Татарстанда тагын 370 мең агач утыртылды. Biz bütün kollektiv белән урманда бергәләп бер зур эш башкарабыз. Әлбәттә, шундый зур акциядә, сат памяти акциясендә бергәләп катнашу бигрәк тә мөһим. 27 апрельдә илдә Россия парламентаризмы көнен билгеләп үттеләр. Шуңа багышланган чаралар һәм парламентның башка хәбәрләре турында тулырак Алия Галиуллина таныштыра. Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Санкт-Петербургта закон чыгаручылар советы утырышында катнашты. Башта президиум утырышында балаларның җәйге ялын оештыру мәсьәләләре турында фикер алыштылар. Фәрит Мөхәммәтшин Татарстанның балалар сәламәтләндерү лагерьлары инфраструктурасы объектларын заманчалаштыру буенча тәҗрибәсе белән уртаклашты. Органы государственной власти предусмотрели на этот год ряд мер, и в том числе финансовое подкрепление в виде миллиарда с лишним рублей на то, чтобы отремонтировать детские оздоровительные лагеря, обратив особое внимание не только на инженерные коммуникации, но и их ограждение, охрану территорий, установку мер поддержки и предотвращение возможных там каких-то инцидентов. Закон чыгаручылар советы трибунасынан Фәрит Мөхәммәтшин президиум һәм федераль хөкүмәт әгъзаларына мөрәҗәгать итте. Аерым алганда, мөмкинлекләре чикләнгән балаларны комплекслы тернәкләндерү системасын формалаштыру буенча ярдәмче программаны финанслау өлкәсендә төбәкләргә ярдәм итү мөмкинлеген карауны тәкъдим итте. Бу тәкъдим хупланды. Закон чыгаручылар советының халыкара хезмәттәшлек проблемалары буенча комиссиясында парламентарийлар Россия субъектларының халыкара тышкы икътисади багланышлары һәм чик буе хезмәттәшлеге мәсьәләләре буенча фикер алышты. Россия закон чыгаручылар советы утырышында төп мәсьәлә булып, ил субъектларында тышкы санкция басымы шартларында икътисад үсешен тәэмин итү буенча планны гамәлгә ашыру, шулай ук төбәкләрнең финанс тотрыклылыгын тәэмин итү чаралары каралды. Утырышны Федерация советы рәисе Валентина Матвиенко һәм Дәүләт думасы рәисе Вячеслав Володин үткәрде. Россия парламентаризмы көнендә халык вәкилләре белән Россия президенты Владимир Путин очрашты. 26 апрельдә республикада туган тел көне билгеләп үтелде. Ул гадәттәгечә бөек шагыйрь Габдулла Тукайның туган көнендә уза. Татарстан президенты, дәүләт киңәшчесе һәм иҗат интеллигенциясе вәкилләре Казанда шагыйрь һәйкәленә чәчәкләр салды. Парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин бу көнне Санкт-Петербургта Тукай һәйкәле янындагы чарада катнашты. Татарстанда кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил офисында Мәрхәмәт Милосердие депутатлар берләшмәсе активистлары хатын-кыз игътибары дигән чираттагы кайнар линияны үткәрде. Татарстанлылардан килгән шалтыратулар балаларны яшәү урыны буенча балалар бакчаларында урыннар белән тәэмин итү, хатын-кызларга өстәмә ярдәм чаралары, алиментлар түләтү, ташламалы ипотека алу мәсьәләләре белән бәйле иде. Бик күп сораулар балалар бакчалары буенча, хатын-кызлар өйдә утыра, балалар бакчаларына урнашыр өчен нинди мәсьәләләрне хәл итәргә кирәк, нинди чиратка басырга кирәк, нишләргә кирәк, шушы сорауларга җавап бирдек. Аннары хатын-кызлар
балалар екле булганда, декретка чыкканда нинди документларны җыярга кирәк, ул документлар белән кая мөрәҗәгать итәргә, аны кем эшләргә тиеш, эшкә урнашып, эш урыны эшләргә тиешме, хатын-кыз үзе ниндидер мәсьәләләрне хәл итәргә тиешме, шушы мәсьәләләргә дә игътибар иттек. Иҗтимагый палата рәисе Татарстан парламентарии алдында гражданлык җәмгыяте институтларының торышы һәм үсеше турындагы докладны ел сайын ясый. Зилә Вәлиева искәртеп үткәнчә, республиканың иҗтимагый палатасы җәмгыять һәм хөкүмәтнең нәтиҗәле хезмәттәшлеген үстерүнең ышанычлы коралы булып тора. Основными направлениями в деятельности Общественной палаты стали обеспечение общественного контроля, выполнение стратегических национальных программ. Также прошлый год был годом знаковых электоральных процедур крупных, таких как выборы в Государственную Думу и муниципальные представительные органы, всероссийская перепись населения. Новыми импульсами для гражданской активности в республике, безусловно, стали и комплексные мероприятия в рамках Года родных языков, народного единства. Ну и была еще отмечена скромная дата 15-летия Общественной палаты республики. Палата җитәкчесе сүзләренә караганда, гражданнар мөрәҗәгатьләре белән эшләү традицион рәвештә нәтиҗәле булган, 1050-нан артык мөрәҗәгать кергән. Мөрәҗәгатьләрнең күпчелеге финанс пирамидаларын юкка чыгаруга бәйле. Шулай ук үтенечләргә конкрет җавап бирмәүче башкарма һәм муниципаль хөкүмәт органнарына шикаятьләр арткан. Тагын 5 көннән Бөек Ватан сугышында җиңүнең 77 еллыгы билгеләп үтелә. Җиңү көне алдыннан парламент корпусы бик актив эшли. Мәрхәмәт милосердие хатын-кыз депутатлар берләшмәсе «У войны не женское лицо» Татарстан яңа гасыр иҗтимагый хәрәкәте тылда яшьләрнең хезмәт батырлыгы республика видеороликлар конкурсына йомгак ясады. Казан дары заводы Бөек Ватан сугышында җиңүнең 77 еллыгына багышланган митинг үткәрде. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Башка темаларга күчәбез. Быелгы туристлык сезоны рәсми рәвештә башланды. Татарстанда яшәүчеләр җәйдә кайларга барып ял итә ала. Республиканың үзендә нинди туристик маршрутлар бар? Булар турында киләсе язмада. Быел җәй республика халкын Татарстанның матурлыгын һәм истәлекле урыннарын өйрәнергә чакыралар. Яңа туристик сезонда күп санлы кунакларны шаккатырлык яңалыклар бар. Туристик сезоны башланды инде. Беренче төркемнәр Мәскәү белән Санкт-Петербургка очты. Бу шәһәрләрдән Казанга да туристлар килә. Республика кунакларына Казан Кремле, Зия шәһәр утравы, Раифы, Болгар, Чистай һәм Алабуга буенча экскурсия программалары билгеләнгән. Татарстанда берничә көнгә исәпләнгән ял көннәрендә 1001 ләззәт программасы да кызыклы гына. Идел елгасы буйлап сәяхәт итүдә туристларга Татарстан турында күп кенә тарихи мәгълүматлар белән танышу мөмкинлеген бирә. Жителям республики можно посетить все. Круизлар елдан-ел арта бара. Аларның маршрутлары бар ди Татарстан территориясе аша гына уза. Һәр торак пунктта кызыклы мавыктыргыч экскурсия программалары тәкъдим ителә. Июньдә Болгардагы автотуризм фестивале үз автомобильләрендә сәяхәт итәргә яратучыларны җәлеп итәр. Августта Алабугада Бөтен Россия спас ярминкәсе һәм Коңгырау шыңы фестивале зур вакыйга булыр дип көтелә. Август айында дистәләгән мең Россияле урта гасырлар сугышы тарихына багышланган Бөек Болгар фестиваленә җыела. Тимер юл маршрутлары буйлап сәяхәт итәргә яратучыларга да кызыклы тәкъдимнәр байтак. Шуларның иң популяре Зия станциясенә кадәр һәм аннан автобуста утырырга кадәр сәфәр кылу. Тагын бер маршрут бөек татар шагыйре Габдулла Тукайның туган ягына алып бара. Велосипедта һәм ретро турларда оештырыла. Татарстанда модульле экологик кунакханәләр, шәһәр читендәге клублар, күңел ачу базалары да күп. Хәләл концепциясе дә бар. Отдых на природе, это, конечно, не Табигатьтә ял иткәндә физик активлыкка зур игътибар бирелә. Аңа экологик урман терапиясе программалары кертелгән. Мунча комплексларда уңышлы гына файдаланыла. Быел җәен республиканың төрле районнарында тагын 6 шундый объект ачыла. Не обязательно для этого ехать далеко, лететь. Турист буларак ерак төбәкләргә барып торырга, ерак араларга очарга да кирәкми. Нәкъ үзебездә дә хәзер бик күп кызыклы урыннар бар. Ял көннәрендә майдан башлап сентябрьгә кадәр җылы сезонда үзеңә яңа маршрут табарга мөмкин. Заманча хезмәт күрсәтелә, махсус программа, тәмле милли ашамлыклар тәкъдим ителә. Татарстанда җәйге ял уңайлы, кызыклы, онытылмас булырга охшаган. Фанис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Татарстан яңалыклары.
Буа районында киләчәге бар милләт без шәхесләргә бай милләт без дип исемләнгән Ринат Харис укулары узды. Ул 9-нчы тапкыр үткәрелде. Конференциядә Идел аръягы районнарының белем бирү оешмаларыннан килгән 120дән артык укучы катнашты. Алар төрле төркемнәргә бүленеп иҗади эшләрен тәкъдим иттеләр. Тулырак киләсе сюжетта. Күренекле шәхес, шагыйрь Ринат Харис һәм аның хезмәттәшләрен күркәм гадәт буенча җырлап биеп, милли ашлар белән каршы алдылар. Кайчандыр үзе белем алган мәктәптә ул һәрвакыт кадерле кунак. Буа шәһәренең академик Роальд Саксбеев исемендәге мәктәбебездә күрүебезгә бик шатбыз. 9-нчы республика күләм Ринат Харис укуларында 120дән артык сәләтле укучы катнашты. Алар төрле юнәлешләрдә шагыйрьнең иҗатына кагылышлы темаларны өйрәнеп, үзләренең фәнни эшләрен тәкъдим иттеләр. Апас районы Каратун урта мәктәбенең 9-нчы сыйныф укучысы Камилә Бәлиева туган тел шигырен өйрәнеп килгән. Туган телем, син әнием минем. Бәндә кеше була сүз белән. Күкрәгеңнән синең айрылсам да, мин сетеңнән мәңге айрылмам. Шушы шигырьне сөйләгәндә инде мин тагын бер кат үземнең туган телеме, Татарстаныма мәхәббәт уянды. Үземнең телемнең зурлыгын, байлыгын аңладым. Укучыларның эшен мәртәбәле жюри бәяләде. Алар арасында якташыбыз балалар шагыйрәсе Йылдыз Шәрәпова да бар. Хәзерге заманда балаларның телефоннарын бер читкә куеп, китап тотып шигырь өйрәнүләре үзе үк зур җиңү дип билгеләп бетте ул. Шигырь яраткан бала, шигырь белгән баланың күңелендә начарлыкка урында булмый. Ул инде шушы шигырь аны яктыртып, җылытып торачак киләчәктә дә. Шуңа сөендем. Мондый укулар булу милләтне үстерергә, аның бай тарихын барлап киләчәк буынга калдыруда зур роль уйный. Әлеге конференциялар төрле юнәлештә булу белән аерылып тора. Монда фән белән кызыксынучы балалар эчендә секциялар эшли. Монда сынлы сәнгать юнәлешендә дә, монда нәфис сүз сәнгать юнәлешендә дә төрле секциялар эшләве белән дә әлеге фәнни конференциялар кыйммәтле. Чөнки алар безнең балаларыбызны фәнгә, әдәбиятка, шигърияткә, сыңлы сәнгатькә, музыкага тартуда әлеге конференцияларның роле бик зур. Конференция кысаларында кунаклар мәктәп базасында уңышлы гына эшләп килүче сәнгатьне күрү музеенда да булдылар. Ул Ринат Харисның иҗат һәм тормыш юлын чагылдырган экспонатлар белән әледән-әле тулыланып тора. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы, Татар федераль милли мәдәни автономиясе һәм дәүләт бюджет оешмасы Идел яшьләр үзәге 9-нчы тапкыр тарих эзләреннән бәйгесен уздырды. Тулырак Динә Нәҗметдинова сюжетында. Конкурс Идел буе Болгары дәүләтендә ислам дине кабул ителүенең 1100 еллыгына багышланган. Бәйгенең төп максаты үсеп килүче буында иҗат аша татар халкы тарихына кызыксыну уяту һәм милли үзаң тәрбияләү. Татарстан Республикасының 33 районыннан һәм Россия Федерациясының 16 регионыннан балалар катнашты. Барлыгы 482 рәсем кабул ителде. Эшләрне рәссамнардан һәм тарихчылардан торган мөхтәрәм жюри әгъзалары бәяләде. Монда график жанры, монда акварель белән эшләнгән книжный графика нәшрдә бар әсәрләре дә, һәм инде әлбәттә шин акварель стилендә эшләнгән нәкыш әсәрләре дә бар. Шуннан да номинациялар буенча балаларга инде ничектер тырыштык игътибарны күбрәк бирергә. Һәм миңа калса жюри әгъзалары дөрес бәя бирделәр дип әйтәм. Менә бүген күрәм, куандыра, чөнки артта калган рәсемнәр инде алар тыныграк бүгенге көндә. Шуңа күрә мин шушы яшь балаларга физикля зур уңышлар. Жюри тарафыннан бәйгедә 27 лауреат сайланып алынды һәм аларга дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Һәр катнашучыга электрон сертификат җибәрелде. Динә Нәҗметдинова, Искәндәр Гимуддинов, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар программасын дәвам итәбез. Мидхәт Мөхәррәмов күркәм эшләре, кылган гамәлләре белән киләчәк буыннарга да тирән ис калдырган күренекле шәхес. Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең Мәрҗани исемендәге тарих институтында Мидхәт Мөхәррәмовның тууына 100 ел тулуга багышланган тантаналы чара узды.
Мидхәт Мөхәррәмовның тууына 100 ел тулуга багышланган чараны институт директоры Радик Салихов башлап җибәрде. Киңәйтелгән утырыш буларак үткәрелсә дә, анда катнашучылар Мидхәт Мөхәррәмов белән бәйле истәлекләрен уртаклашты. Сугышта катнашып күрсәткән батырлыклары гына да фронтовик галимгә баш иеп рәхмәт әйтерлек. 1982 елда мин хатын-кызлар темасына диссертация якладым. 14 сорау бирделәр миңа. Инде мин куркуның тегәгенә чыгып беткәнем бер заманны. Шушылай сорауларны бирделәр. Сорауларым, Аллаһка шөкер, җавапларым уңышлы булды. Бер заманны Мидхәт Кәрим улы минем диссертация турында сөйләргә чыкты. Менә бер дә ялган түгел, ишемдә бер тиктә җаным калмаган шикелле булды. Шундый зур кеше. Мин аннан бит алдан сорамадым, зинһар минем диссертациям турында үз фикерегезне әйтерсез әле дип. Беләсезме, Мидхәт Кәрим чыккач, уятымнан да, куркуымнан да әллә нишләдем. Шунда Мидхәт ага минем диссертациям турында шул кадәр матур итеп бәя биреп, 20 минут кына сөйләмәгәндер. Мин әкрен кайттым тормышка сеңнем. Бүгенге кадәр әгәр исән булса, алдына ятып җылап рәхмәт әйтәрем. Шул кадәр матур бәя бирдем минем диссертацияма. Утырышта төп докладны яңа тарих бүлегенең әйдәп баручы фәнни хезмәткәре Әлфия Галләмова ясады. Чыгыш ясаучылар билгеләп үткәнчә Мидхәт Мөхәррәмов тоталитар система шартларында эшләгән һәм фән белән шөгыльләнгән галим. Шуңа да карамастан ул үз сүзен ишеттерә белгән. Алар фәнни хезмәтләр буларак иң төп саналган Мәскәү шәһәренең наука нәшриятында басылып чыккан. Утырыш барышында Мидхәт Мөхәррәмовның милли дәүләт төзелеше проблемалары буенча төп тикшеренүчеләрнең берсе булуы, Мулланур Вахитов, Камил Якупов кебек шәхесләребезне халыкка кайтаруда беренче адым ясавы, шулай ук гарәп имласында басылган татар газет журналларын чыганак буларак өйрәнүе аерым билгеләп үтелде. Менә мондый чаралар безнең татар тарихы, татар историографиясына нигез салган, аны үстергән кешеләрнең юбилейларын без инде даими уздырабыз. Чөнки өлкән буын остазларыбызның аларны искә алу безнең бурычыбыз дип саныйбыз. Киңәйтелгән утырышта Мидхәт Мөхәррәмов эшен дәвам итүче яңа буын һәм аның белән бергә бер чорда эшләгән галимнәр катнашты. Алар барысы да бүгенге көндә республикабызның әйдәп баручы фән эшлеклеләре. Юбилей уңаеннан үткәрелгән искә алу чарасында катнашучыларга Мидхәт Мөхәррәмов истәлегенә багышлап чыгарылган китап бүләк ителде. Әлеге җыентыкны 2012 елда Тел, әдәбият һәм сәнгать институты хезмәткәрләре белән бергә гаиләсе туплап бастырган. Галимнең гыйльми эшчәнлеге үз гаиләсендә дә буыннан буынга дәвам итә. Әлеге утырышны үткәрүгә улы Наил белән килене Ләйсән зур ярдәм итте дип билгеләп үтте оештыручылар. Бөтенебез бик рәхмәтле тарих институтка. Чөнки алар менә шундый тантаналы мәҗлес үткәрергә булдылар. Юбилейга багышланган. Аны әзерләгәндә кайбер хезмәттәшләр күргәзмә эшләсәк яхшы булыр дип китапларны күрсәтеп, сурәтләрне, рәсемнәрне күрсәтеп, шул вакытта бер тарихчы профессор ханым әйтә, ул китаплар инде хәзер бик каты тузган библиотекаларда дип. Нәрсә дигән сүз ул? Чөнки ул каядыр тик кенә тормый, ул китаплар. Алар укыла, аларны кемдер өйрәнә, кемдер ниндидер нәтиҗә ясый, алар белән танышып шуңар күрә. Ул бик күп мәсьәләләрне беренче кузгалткан кеше. Әйтик, гражданнар сугышын тарихы, милли мәсьәлә һәм Бөек Октябрь революциясе, Татарстанның барлыкка килүе. Шуңа күрә минемчә кызыккан кеше укырлар, киләчәк буыннарда китап тузып торалар китапханада, чөнки алар кулланыла. Мидхәт Мөхәррәмов бер үзе җитәкләгән фән учагыннан 4 төрле мөстәкыйль институт аерылып чыгып, шактый нәтиҗәле эшчәнлек алып бара. Бу күрсәткеч үзе генә дә Мидхәт Мөхәррәмовның оста җитәкче һәм зур галим булуын исбатлый. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Казанның муниципаль парковкаларына бәйрәм ялларыннан соң түләүле режим кертелде. Эш көннәрендә иртәнге 8-дән кичке 7-гә кадәр. Шул ук вакытта парковкаларның беренче 15 минуты бушлай. Шулай ук 7 майдан 10 майга кадәр җиңү көненә багышланган чаралар уза торган урыннардан тыш машинаны яңадан бушлай калдырырга мөмкинлек булачак.
Дәүләт янгын күзәтчелеге бу көннәрдә махсус янгынга каршы режим бузучыларны күзәтеп тору өчен пилотсыз авиацияны куллана. Хәл хәзер киеренке, корысары һәм чүпчәр яну саны шактый арткан. Татарстанда чикләүләр 15 майга кадәр гамәлдә була. Учаклар ягу, коры үлән һәм чүпчәр яндыру, урман янындагы торак пунктларда шашлыклар кыздыру тыела. Тәртип бузучыны пилотсыз очкыч ярдәмендә тоту очраклары да бар. Бүген янгын сүндерүчеләр профессиональ бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Халыкара дәрәҗәсендә ул бүген үткәрелә. Бу көнне бөтен дөньяда хезмәт бурычын үтәгәндә гомерләрен биргән кешеләрне дә искә алдылар. Кеше гомерен коткарып калуда донор канының әһәмияте нинди? Пандемия кан үзәге эшчәнлегенә ничек йогынты ясады? Кемнәр донор була ала? Татарстан радиосының иртәнге турдан-тур эфиры шушы актуаль сорауларга багышланды. Республика сәламәтлек саклау министрлыгының кан үзәге баш табибы Рамил Тураев барысы хакында да тәфсилләп сөйләде. Студия кунагы шулай ук ковидтан прививка ясату, кан бирү үзенчәлекләре турында тыңлаучыларны кызыксындырган сорауларга җавап бирде. Без дә аңа берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Рамил Габделхакович, хәерле иртә. Хәерле иртә, хөрмәтле дуслар. Пандемия вакытында донорлар саны кимемәдеме? Эпидемияга чаклы да, эпидемия вакытында да бер кошанда донорлар саны да биргән каннарның күләме дә бер кошанда кимемәде. Без һәр вакытта безнең шифаханаларга кирәк булган вакытларга кирәк чаклы кан компонентларын бирергә без һәр вакытта әзер. Пандемия башланганда донорлар саны кимегән иде. Әмма ләкин без бөтен радио, телевидение аркылы Татарстаныбызның халкына мөрәҗәгать итеп, аларның дөрес итеп аңлаулары һәм берничә көннән соң ничаклы донорлар пандемия чаклы булган, безнең шундый донорлар булды. Без Татарстан пандемия вакытында бернинди кытлык сизмәдек. Рәхмәт барлык җавап биргән кешеләргә, шу безнең чакыруны ишетеп килгән кешеләргә. Бер нәрсә әйтәсем килә, ниндидер авырлык килгән вакытта халык диненә, теленә, нинди нация булуына карамастан берләшеп, бер-берсенә ярдәм кулы суза. Безнең Татарстаныбызда ел сайын 50 тоннадан артык кан әзерләнә. Бу безнең шифаханаларыбызның кирәк дип табылган күләме. Донор булырга теләүчеләргә нинди таләпләр куела? 18 яше тулган кеше, ир һәм хатын-кызлар барсы да донор була ала. Иң беренче таләп кешенең башына уй килгән вакытта кан бирергә, ул үзен таза дип хис итәргә тиеш. Шул вакытта гына килеп кан бирә ала. Авыру кешеләр нидер, авыру белән авырган кешеләр беркайчан да донор була алмыйлар. Монысы бер. Икенче, безгә килгән вакытта һәрбер донор бик зур тикшерү үткәрде. Башта аны врач карыйлар, безнең шундый база бар, ниндидер инфекциялар белән авырмаганмы? Ансында карыйбыз. Анда кеше донор була алмый, аны дөрес аңларга кирәк. Әйтеп киткәнемчә, үзен сау-сәламәт дип хис иткән шигенә донор була ала. Бүтәнчә булырга мөмкин түгел. Чөнки біз кешенең гомерен коткарабыз. Кан биргәннән соң 3 басмада біз тикшерү уздырабыз. Трехкратная проверка. Тикшерү. 3 тапкыр. Шуннан соң карантинга салып, ярты ел рәвешендә плазма карантинда була. Аннан соң яңадан тикшереп, шул вакытта гына кан компонентлары хастаханәләргә җибәрелә. Донорларга нинди ташламалар каралган? Татарстаныбызда 60-70 меңгә якын донор теркәлгән. Ел тәүлегендә 32 меңнән артык кеше кан бирә. Бездә 12 меңнән артык Россиянең һәм СССРның мактаулы почетлы донорлары бар. Почетлы мактаулы донор булу өчен 40 тапкыр кан, 60 тапкыр плазма бирергә кирәк.
Шул очракта андай мактаулы исемне алалар. Мактаулы донорларга 15 меңнән артык дәүләт тарафыннан ел сайын социаль пособие бирелә. Һәм менә беренче кан биргән кешенең 2 көн жол. Беренче кан биргән көне һәм 2 тагын бер көне аның отпускага алып кушаламы, или үзе дә кирәк көнне алаламы. Һәм кан биргән килгән кешеләргә бездән монетизация үзләренә кан биргән шул ашу күләмендә нинди менә күп норматив буенча аларны ашатырга, шул рәвештә аларга акча түләнә. Кан кеше нинди телдә, нинди диндә булмаган, тәнен нинди төстә булуына карамастан, барсының да кызыл. Аермасы 4 группа һәм 2 резус. Бүтәндер. Кан нейтраль. Менә әйтәм, аның дине дә юк, аның теле дә юк. Ул бүтән кешеләргә шифа. Рамил Габдулхакович, эштәлекле әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Республика сәламәтлек саклау министрлыгының кан үзәге баш табибы Рамил Тураев белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, сау сәламәт булыгыз.